İsmail Hakkı Bursavi, Ruhul Beyan, Hikayeler hem Nasihatler. İzgi Kur'an'ın bik küp tefsirleri var, ama Ruhul Beyan kibikleri başka mügayin yoktur. Bu, köngülnün en nişke kıllarında tibrete alırlık bik matur hikayeler hem nasihatler jayılması. Eligi eserinin uzunşeligi, Kur'an ayetlerinin mağnesin, yaki şuşu ayetlerden çıkan neticelerini anlata turgan kıssalar getirilüyor. Bunda iske alıngan vakigalar uylandıra, özümüzün gamellerini ilikkigi kişilerinin yaşaw rewişi bilen çağıştırırga hem gibretlenirge itere. Seferge çıguşy kişi. Zeyd bin Sabit radıyallahu anhu bir münafik kişi bilen Mekke'den Taif şehrine seferge çıkıp gitken. Әмма bu ул кешенең 200 булуын белмәгән. Юлда алар бер җимерек йортка кереп, кунарга тукталганнар. Күпмедер вакыт үткәннән соң мунафик уянып, Зәйднең кулларын бәйләгән дә аны үтерергә теләгән. Шул вакытта Зәйд уянып, Аллаһка дуга кылган. Әй рәхимле Аллаһ, миңа ярдәм ит. Моннан соң мунафик тыштан тавыш ишеткән. Кайгы сиңа, үтермә аны. Мунафик тышка чыккан. Әмма берәүне дә күрмәгәч, Зәйдне үтерергә дип кире әйләнеп кергән һәм кабат шул ук тавышны ишеткән. Бу хәл 3 тапкыр кабатланган. Аннары бер җайда пайда булып, мунафикны үтергән. Зәйдне азат итеп ул булай дигән. Мен Җәбраил, син Аллаһка дуга кылганда, мин 4нче кат күктә идем. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә миңа минем кулыма ярдәм ит һәм аны коткар дип боерды. Рухул Бәян китабыннан. Насихат. Сәфәргә җыенучы кеше үзе белән иптәш алырга тиеш. Әмма иминлек өчен бу кешенең кемлеген белү мөһим. Шагыйрь ничек итеп яхшы әйткән? Мин кешеләрдән тугры дус бармы дип сорадым. Алар андыйны табу бик кыен, мөмкин түгел диярлек дип җавап бирделәр. Әгәр шундый кешене тапсаң, аңа нык итеп тотын. Дөньяда андыйлар бик аз. Аллаһ Тәгалә авыр хәлдә калган кулын ярдәменнән ташламый һәм көтмәгән җирдән үзенең ярдәмен бирә. Чөнки галәмдәге һәр нәрсә аңа гына буйсына.